Хәерле сәгатьтә хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Зәңгәр экраннарда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Беренче котлау хатыбыз Түбән Яркәй авылына юл тота. Түбән Яркәй авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле, яраткан тормыш иптәшем, әтиебез, дәү әтиебез Рәшит Әхәдулла улы Хайруллинны ихлас йөрәктән 60 яшьлек матур гомер бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Безнең кадерлебез бар гомерен яшьлегендә сайлаган шофер һөнәренә багышлаган кеше. Сөекле әниебез белән безгә ике кызларны гомер биреп, икебезне дә җил яңгырлардан саклап, яклап, кадерләп, назлап үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Аллага шөкер, бүген икебез дә башлы күзле, үзебез дөньялар тергезеп, үзебез бәбиләр үстереп яшибез. Кадерле әти, әниебез, бүген дә безне ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз, төпле акыллы киңәшләрегезне биреп, оныкларыгыз өчен җан атып яшәгәнегез өчен без, кызлары, кияүләре, оныклары, мең рәхмәтлебез. Ходай үзегезне ярдәменнән, рәхмәтеннән ташламасын, кадерле кешеләребез. Әти, әниебез тормышта бик тынгысыз кешеләр. Алар бер кайчанда эшсез тормый һәм тора да алмый. Туган һәрбер көннең кадерен белеп, тормыштан ям, хезмәттән тәм табып яшиләр безнең сөекле кешеләребез. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем, әтиебез, дәү әтиебез, сине ихлас күңелдән 60 яшьлек күркәм юбилең белән котлыйбыз. Яныбызда шундый сабыр, мәрхәмәтле, ярдәмчел, акыллы, бар якапта уңган, үзенең бар тырышлыгы, булмышы белән безне бәхетле итеп яшәтүче кеше булу белән без чиксез бәхетле. Яратабыз, хөрмәт итәбез, сокланабыз һәм синең белән горурланып яшибез, кадерлебез. Сиңа булган рәхмәтебез чиксез безнең. Киләчәктә ныклы сәламәтлек белән, тыныч, имин көннәрдә куйган максатларыңа ирешеп, әниебез белән пар канатларыгызны кагып, безнең һәрчак шулай сөендереп, терәгебез, таянычыбыз булып, мең яшә. Туган көнең белән котлыйбыз, шатлык белән, озын гомер белән яшәүеңне генә телибез. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Мәүлихә, кызларың Лилия, Рита, кияүләрең Александр, Рөстәм, оныкларың Линар, Артем, Лияна, Регина. Хөрмәтле юбилярыбыз Рәшит Әхәдулла улы, 60 яшьлек якты гомер бәйрәмегез котлы булсын. Матур бәйрәмнәрегез сезгә көтелмәгән шатлыклар, куанычлы хәбәрләр генә алып килсен. Килер көннәрегез җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Музыкаль күчтәнәч сезнең өчен яңгырый. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары
төселәре, әтияне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре, әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтияне каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын, күршергә насыйп булсын.